Әлфия Авзаловның иҗатын барлау һәм киләчәк буынга җиткерү максатыннан республикада төрле юнәлешле мәдәни чаралар гамәлгә куелган. Шул исәптән Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов тарафыннан расланган Әлфия Авзалова дигән китап басылып чыкты. Мәшһүр җырчыга багышланган әлеге китапның инглиз теленә тәрҗемәсе дә әзер. Күптән түгел халыкара Бала Сити мәктәбендә аны тәкъдир итү чарасы үтте. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез Мөршидә Җиһан язмасында. Әлфия Авзалова китабын тәкъдим итү тантанасы башланганчы чарада катнашучылар шәхси вә дәүләт хезмәттәшлеге проекты кысаларында ачылган полилингваль мәктәп эшчәнлеге белән танышты. Альбина Насырова уку йортының соңгы араларда ирешкән уңышларына тукталды. Фән белән экспериментлар татар телендә. Һәм менә шуны күрсәтәм. Марат Әхмәтовны аеруча халыкара белем йортында татар телен укыту дәрәҗәсе кызыксындырды. Адәм баласының аның белем алу, гыйлем туплау мөмкинлеге әйтик бер капчык. Менә шул капчыкка сез 4 телне таптап тутырасыз. Татар теленә күп өлеш калыр икән анда. Бу сорауга җавап бик катлаулы булып чыкты. Аның нәтиҗәсен чара үткәннән соң күрерсез дип шикләнде җитәкче һәм кунакларга Әлфия Авзаловага багышланган күргәзмә белән танышырга тәкъдим итте. Яңа чыккан китабының тәкъдим итү кичәсе безнең мәктәбебездә узу юкка түгел. Беренчедән, мин шәхсән үзем Әлфия Авзалованың иҗатын бик яратам, бик яратып тыңлыйм. Икенчедән, Әлфия Авзалованың оныгчыклары безнең мәктәптә һәм безнең балалар бакчаларына йөри, бездә белем ала. Хәзер татарча һәм русча дәресләр, фәннәр алалар. Шулай бит улым. Шуңа күрә әйтәсем килә, сезгә бик зур рәхмәт. Чын күңелдән горурланыр иде Әлфия апа сәхнә түрендә басып торган кызлары, онык һәм оныкчыклары чыгышын күреп. Оныклары һәм оныкчыклары Әлфия апаны әби дип түгел, әннәкә дип йөрттек дип уртаклашты. Оныклары да без дә бик яратабыз җырларны, әннәкенең һәм гөланы тыңлыйбыз. Тәэсирләнеп, күңеле тулып китсә дә, еламый әле, җырлыйк дип Әлфия апача дәвам итте Зөлфия ханым. Музыкаль кичә барышында Әлфия апа белән бәйле истәлекләрен дә яңартты чыгыш ясаучылар. Biz özümüz indi balalık çırların, yaşuşnur çırların naqmına Әлфия апалар, İlham abiler jığıntan öskən balaylar. Менә бүген gəlі менә bu uçraşuda da күңелдә ниндидер bir үкенечле уйлар бар. Чөнки bu büyük şəxslərimizin татар моңын татар халкына моң итеп, күңелендә уелып калып гомер буе саклый торган итеп менә шундый тудырганнар андай күңел халәтен. Bu şəxslərimizin biz qədrin onlar isen vaqtda bilə aldıq məkən. Әлфия апаның әнә шулай җырлавы әле дә колагымда ишетелеп тора дип уртаклашты Илсур Хадиуллин. Әлфия апаның сәхнәгә чыгуыннан безнең күңелләрдә бер җылылык туа торган иде. Чөнки ул үзе җырлый, ул үзе көлә, ул үзе ниндидер булса юмор кыстырып җибәрә. Һәм менә шуның белән ул безнең халкыбызның күңеленә кирип калган бөек шәхес. Китапны инглиз теленә тәрҗемә итүгә ихтыяҗ туу Әлфия Авзалова исемендәге халыкара фестиваль конкурска бәйле. Безнең бик күп чит илдән килгән кешеләр катнашучылар булдылар. Алар әйтәләр, без белмибез. Каян менә белергә аның иҗаты турында, аның репертуары. Шуңа күрә без уйладык та, грант алдык, Аллага шөкер. Әлфия апа дөнья халыклары җырлары программасы белән бик күп илләрне гизгән. Димәк, инглиз теленә тәрҗемә ителгән китап аша дөнья илчесе булган җырчы Әлфия Авзалова язмышы һәм иҗаты белән төрле милләт халыклары таныша ала. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.